TMTV. Сәңмісіз саумысыз. Бүгін біз жыршылар білән шоппингқа барашақбыз. Соңғы сатып алған зур әйбірлерін барылаяшақбыз. Бір топқыр кибітке барулары күпмеге түшкенін білешәкбіз. Программада эксклюзив яңалықлар һәм яқты клиплар да қаралған. Бұл музыкаль қойма кит барады. Сіздің білән мен Назлы Гөлсүнгатова. Киттік. Парадны илгәре яңалыклары белән башлап җибәрик. Җырчы күптәнге хыялын тормышка ашырган прицеп сатып алган. Бәясе 78 мең. Элек командасы да, аппаратурасы да кечерәк булган. Хәзер тегесе дә монысы да арткан. Әлбәттә инде документлар җыюда вакыт сорый. Шушы арада Илгәрәйнең тагын бер эше бар. Кызының туган көн уздырырга кирәк. Кунаклар җыеп бәйрәм программасын төзесә, бәйрәм өстәле өчен хатыны җаваплы. Аннан инде Илгәрәй документларын җыеп бетерәчәк тә, яңа прицеплары белән юлга кузгалачак. Афишасында безнең хит-парад та бар. Илгәрәйгә күз салыйк. Yollarım şitlerde yürtsə də Seni mini yatlardan künləmə Künelin süreli Yürmə minim artda, tizdən min ilənəm Üzülgən kündə də Ümitin üzülgən kündə də Anlatma dünyada min varın Min seni yatlarga kaldırmam Üzülüp kalmazsa yolları Motorum? Әу, Теге кыз кем иде ул? бір шылма жаным, мен сені бір кімге алмаштырмам Seni mini yatlardan künləmə Künləvdən tulğan zar tügül Seni mini düşünü bit berginə Yatlarga bir erilik yar tügül Ümitin üzülgən kündə də Anlatma dünyada min varın Min seni yatlarga kaldırmam Üzülüp kalmasa yollarım Yollarım şitlerde yürtsə də Bir itib gözümdə minlərini Yolumunu yaktırtır nurum sen Seni minim işini gül birden bir Ümitin üzülgən kündə də Anlatma dünyada min varın Min seni yatlarga kaldırmam Üzülüp kalmasa yollarım Ümitin üzülgən kündə də Anlatma dünyada min varın Min seni yatlarga kaldırmam Üzülüp
olmasa yollarım Min seni yatlarıma kaldırmam Üzülüp olmasa yollarım Üzülüp olmasa yollarım Min seni yatlarıma kaldırmam Bu урында безне легендар җырчыбыз Хәмдүнә Тимергалиева каршы ала. Хәмдүнә апа сәхнәдә 50 ел. Озын иҗат юлында төрлесе, рәхәте дә, газабы да үрелеп барды ди. Хәмдүнә апаның шушы еллар эчендә туплаган тәҗрибәсе, белгән күргәннәре белән уртаклашасы килә. Шул уңайдан ул эксклюзив мәгълүматны китап итеп чыгарырга тели. Исеме бәлкем давыл булыр, вариант әлегә түгел кабул ителмәгән. Китап өстендә эшләр менә башланачак. Без түземсезлек белән көтеп калабыз, әлегә Хәмдүнә апаның үзен карыйбыз. Сайрар үшін қышлар сойлаған мұқтал керек Сынауларда сынмас үшін егін қойыр дұс керек Сірші чарлық даянырлық жанышлы дұс керек Бұл дүнияда ешер үшін барқа терер дұс керек Үздерімлі сайрап тұра Ал керекті ұшылар кебек жырлап Жаннарымнан артық көріп, енді сізне достарым Үздерімлі сайрап тұра Қал тирәкті ұшылар кебек жырлап қынан Бірге яшігәлі дусларым Жеткеш құшларым, жазларында, күзлерінде айырылмек достарым Таш жаусада, жиылса да, бірге яшек достарым Дұшмандарды гүлләштіріп, жырлап яшек достарым Үздерімлі сайрап тұра, қал тирәкті ұшылар кебек жырлап
Эшкәне кайчан күрмә, оралашма, бик теләп кызы турында сөйли ала. Соңгы сатып алган товарыдан нәкъ менә кызы белән бәйле. Дисна инде зур кыз, җәй 3 яшын тутыра. Әмма әтиәнисе бүлмәсе урыннан һич тә чыгасы килми икән. Гел ире белән урталарында юклый. Соңгы арада бу 3 кешегә кысан була башлаган. Уйлаганнар да карават сатып алганнар, зурны, агачтан ясалганны. Хәзер дала кадәр караватта җәелеп, тәмләп йоклыйлар. Ә йокытуга эшлисе дә, җырлыйсы да килә. Сихри дөнья, янда дуслар, туганнар, күктә кояш, җирдә чәчәк. Матур бит, матур дөньялар, дөнья матур, сез булганга, дөнья матур, без булганга. Туганлыкта безнең көч, сез дөньяны бизәүчеләр, без дөньяны гизүчеләр. Дөнья матур, сез булганга, дөнья матур, без булганга. Дөнья матур, сезнең белән, дөнья матур, безнең белән. Чираттагы резидентыбыз Айрат Сафин. Айрат диджей Радик белән мәш килеп гастрольләрдә йөри. Форс-мажорлар да булмый калмый. Татарстан юлларының берсендә егетләргә бүре очрый. Кинәт кенә юлга йөгереп чыга, егетләргә текәлеп карап тора. Әле ярый Айрат җитез тормоз педаленә басып өлгерә. Шуны гына көткәндәй, бүре тыныч кына үз юлы белән китеп бара. Ә егетләр иркен сулап куялар һәм юлларын дәвам итәләр. Кайыннар ай-хаяк икән, сөю белән тулы чак икән. Кайыннардан якты мылтама. Бу бит бәхетеңне, эзләп бәхетеңне. Юк, йоклама, егет, йоклама. Бәхетеңне, эзлә бәхетеңне. Юк, йоклама, егет, йоклама. Kızga kuz atıp, sandviçler yeri uzatıp, yıldızlardan enerjisi bele. Yigit yana kızga kuz atıp, sandviçler yeri uzatıp, yıldızlardan enerjisi bele. Kavuşalar parlar, kavuşalar yarlar. Yok bağırım, yok bir silgene.
Біз бүгін шопинг турында сөйлешебіз. Рамил интернеттан әйберләр алмый, кибетләрді дәйерге тұтып киіп қарыға ярата. Аның 2 зур мәхәбәті бар. Біріншісі киім. Рамил кибетке кіру белән матурын күреп ала, ұшы екен бәясіне дәлән игътибар бирмей тизрәк сатып ала, шуңа инде гардеробында киім гел-гел артып тора. Икенче мәхәбәте бүләкләр. Рамил үлеп бүләкләр биргә ярата. Якыннарының елмаюы, шатлануы аның өчен кадерле әйбер. Шуңа ул бүләкләр алганда үзен әллә ни шикләми. Мәсәлән, яңа елга бүләкләре 40 000 сумга чыккан. Киң күңелле Рамил Әймәтдинов бүген 11-нче урында. Мәхәббәтемне таптым, ярты дөньяны гиздем. Аякларымны сизмим мин, яратканымны таптым. Кайда басканымны сизмим, үз бәхетемне таптым. Кил минем җаным, кил бәгыркәем, кил минем җаным. Кил бәгыркәем, кил минем җаным. Кил бәгыркәем, кил минем җаным. Кил бәгыркәем. Була! Гомер буе izledim, izlep taptım. Күзләремә бер карауда кабыздың сөю хисең. Күзләреңә карадым да дәртләтең сөю хисең. Кил минем җаным, кил бәгыркәем, кил минем җаным. Кил бәгыркәем, кил минем җаным. Кил бәгыркәем, кил минем җаным. Кил бәгыркәем. Хит парадның унлыгын ашып җибәрәбез. Музыкаль каймакны Рамил Галимҗанов дәвам итә. Рамилнең соңгы арада әллә ниләр алганы юк. Ул үзен бик сакчыл кешегә саный. Бүтән алган акчасын өйгә алып кайта да тартмага салып куя. Аласы әйберләрен алдан ук уйлап исәпли икән. Иң кызыгы башкада. Рамилнең тормыш иптәше дә шундый. Юк бар әйбер алмый, кибеткә бара алдыннан Рамил белән киңәшләшә. Миңа бу күлмәк, миңа бу итәк кирәк диеп тинкәгә тими. Сез идеаль хатыннар юк дисез. Идеаль хатынның идеаль ире Рамил Галимҗанов алга таба сезнең экраннарда. Утыралы әни яннарыма бер сөйләшигәле туйганчы. Сөйлә хәлләреңне, тыңлыйм әле күңел булганчы. Кулларым алыйм, тойым әле синең җылыңны. Башкаемны инәреңә куеп, тыңлыйм әни моңлы җырыңны. Утыр әле әни яннарыма, бер бушатыйм әле күңелне. Син янымда булган чакта миңа шундый рәхәт, шундый күңелле. Кулларым алыйм, тойым әле синең җылыңны. Башкаемны инәреңә куеп, тыңлыйм әни моңлы җырыңны. Кулларым алыйм, тойым әле синең җылыңны. Башкаемны инәреңә куеп, тыңлыйм әни моңлы җырыңны. 9-нчы урынны Зинира белән Ризат бүлешә. Рамазановлар бик туган җанлы кешеләр. Һәр вакыт әти-әниләре янына кайтып булышып йөриләр.
Шушы арада менә Зинираның туган йортында булып килгәннәр. Ризат яраткан бабасына зур бүләк әзерләгән, махсус мич ясаткан. Заказ буенча кырыена кияүеңнән дип тә яздырткан. Әлбәттә инде бабасы бу бүләкне бәяләми калмаган. Хәзер мунча кергән саен балаларын искә алып, рәхмәт укый икән. Бәлек шикелле, күп йөрдең шаяртып, шәшкәдән шәшкәгә, мәхәббәт таратып, шәшкәдән шәшкәгә, мәхәббәт таратып. Яратам димәсин, җаныма кермәсин, вакытлы гына яр булсаң, яныма килмәсин. Яратам димәсин, җаныма кермәсин, вакытлы гына яр булсаң, яныма килмәсин. Күпме җансызлана минутлы хисләрдән, ачы яшьләр тама гаепсез күзләрдән, ачы яшьләр тама гаепсез күзләрдән. Яратам димәсин, җаныма кермәсин, вакытлы гына яр булсаң, яныма килмәсин. Яратам димәсин, җаныма кермәсин, вакытлы гына яр булсаң, яныма килмәсин. Алдагы юлдашыбыз Ландыш Нигъмәтҗанова. Ул соңгы арада гел бүләк сайлау эшендә. Гыйнварда улы Әнвәр, февральдә улы Гомәр, ә мартта кызы Ләйләнең туган көннәре. Яшьләре төрле, кызыксынулары төрле, Ландышка фантазиясын җигәргә урын бар. Инде ул бәйрәмнәрдән соң Ландышның үзенең туган көненә дә ерак калмый. Мин дә еракка китми генә сүзне Ландышның үзенә тапшырам. Күзләрең минем күзләремдә, сүзләрең назлы үзләрдә, хисләрең язларның ташкыны, иде бит, бердән-берем син идең бит, сиңгә сөям дидең бит, өметеңдә якты көнемне. Музыкаль каймакны Булат Нигъмәтуллин дәвам итә. Бүген иң зур сатып алулар турында сөйләшәбез бит. Менә Булат инде әйбер санын югалткан. Я костюмнар ала, я аппаратура, я декорация. Кая шуның кадәр кабалана дисезме? Сольный концертына әзерләнә. Булат Нигъмәтуллин апрельдә зур концерт куячак. Тамашачыны гаҗәпләндерергә, уйландырырга һәм көлдерергә вәгъдә итә. Гомерләр ага су кебек, үтә яшьлегем җилкәннәр
Шаймарданов бик тырыш егет. 14-15 яшьтә туганнары күршеләрнең машиналарын юып акча эшләгән. Инде хуҗалары күрмәгәндә генә утырып машина йөртергә өйрәнгән. Үскәч туганнары ышанып үзләре үк рульне бирә башлаган. 18-не тутыргач Миндиярга әнисе 99-нчы номерлы машина бүләк иткән. Соңрак Миндияр аны 14-легә алмаштыра. Күптән түгел машинаны сатарга туры килә. Шул көннән Миндияр машина алу теләге белән янып йөри. Акча җыя, экономиялый, ләкин теләгенә ирешә. Көз көне автомобиль сатып ала. Студент егет хәзер кибетләргә кирәк-яракка гына йөри, киеменең дә моделсына карап тормый, тузгач кына яңасын ала. Бер сүз белән әйткәндә, афәрин. Тәрәс қаршымыда қайын, гүя қайын мың суланып, сағынадыр кебек ярқайын. Синен қарашларың, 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 әмин ұнытпамын, ұнытпамын, ұнытпамын. Синен қарашларың, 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 әмин ұнытпамын, ұнытпамын, қарашларың. Ой нұрыны да назланадыр біз отыртқан аққайын. Сені көрмей яшәулерден үзгәленә минем жаныкайын. Синем қарашларың, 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 әмин ұнытпамын, ұнытпамын, ұнытпамын. Парадның тагын бер яшь егете Илшат Хәмәдиев. Күпчелек иратлар сыман ул кибетләрдә йөрергә, әйбер сайларга яратмый. Хатыны үзе белән чакырса, җитез генә бармаска сәбәп тә табып куя. Инде иң соңгы алган әйберенә килсәк, ул сәхнә костюмы. Капкара, матур асыл ташлар белән бизәлгән костюмны Илшат өстендә әле күрерсез. Ә хәзер башка образына күз салыйк. 5-нче урын. Узатам шикелле мин бүген, иң татлы, иң матур хисләрне, бәхетле без дигән көннәрне, онтыла алмаслык кичләрне. Теләсәң китәргә китә иде, теләсәң онтырга оныт тик, гомернең ахырыннан бу якка. Яңадан кайтулар булмас бит. Теләсәң китәргә китә иде, теләсәң онтырга оныт тик, гомернең ахырыннан бу якка. Яңадан кайтулар булмас бит. Булмас шул бу кадәр шашынып, ярсулар яратып түгеле. Хушлашу сүзендә мин түгел, син үзең әйт әйдә иң элек. Теләсәң китәргә китә иде, теләсәң онтырга оныт тик, гомернең ахырыннан бу якка. Яңадан кайтулар булмас бит. Теләсәң китәргә китә иде, теләсәң онтырга оныт тик, гомернең ахырыннан бу якка. Яңадан кайтулар булмас бит. Ишеттегезме әле?
Айгөл Рахимова күптән түгел геолокациясын үзгәртте. Әнисе белән 3 бүлмәле яңа фатирга күченде. Икатна дигәндә эшчеләр анда ремонтны ясап та биргәннәр, Айгөләр күченеп тә куйганнар. Ремонт ашыгыч булгач кыйбатрак чыкты, ярты миллионга басты ди җырчы. Хәзер менә билен кысып, кибеттә иң кирәкле әйберләрен генә алам. Фатиры бар, шибәрлеге бар, миссия бер. Айгөлне кияүгә генә бирәсе калды. Юлында ут булып янармын, теләгән кадерле яшәргә, мин эзләп дәвалар табармын. Ашыгып юлларга чыкканда, каршыда киртәләр булмасын, болайда яшибез оҗмакта, ни теләп дәгалар кыласын. Шыққанда қаршыда киртәләр булмасын, болайда яшибез оҗмакта, ни теләп дәгалар кыласын. Сагышлар тиз баса сыгылсам, икәүләп читләшеп узарыбыз, ялгышып абынып егылсак, булышып Язның иң көтеп алган тамашасы ТМТV премиясын тапшыру тантанасы якынлаша. Иң заманча һәм масштаблы тантана 23 март Пирамида концертлар залында узачак. Традиция буларак иң элек ТМТV премиясының номинантлары кызыл килемнән уза. Һәрбер теләгән кеше килеп, йолдызларны якыннан күзәтә, фотога чала. Әнде лауреатларның исемнәре әлегә сер. Алар Пирамида сәхнәсендә генә билгеле булачак. Бу грандиоз вакыйганың шаһиты булыгыз. Ничек уйлыйсыз? Илмира Сулейманова кайсы номинациядә җиңәчәк? Иң яхшы башкаручы, бәлкем иң шибәр җырчы? Барыбызга да кызык. 23 март көнне Пирамидада күрербез. Yalgız kaldırdın da gidip bardın minnem şiklerge Mina yerden kirek bulgan şakta Nige kirek idi giderge da ağlar seni yaratkanı taşlama. Икенче урында мега популяр җырчы Ирке. Ирке артыннан социаль шелтәрләрдә күзәтәсез икән, беләсез. Җырчы гастрольләрдә йөри. Татарстанның атказанган артисты исемен алганнан соң тагын да канатланган. Non-stop режимда эшли башлаган. Әмма гастрольләр үзенекен сиздерә. Бераз арыдым, бик каты тазардым ди җырчы.
Түс фигура эталоны иркәне таза итеп күз алдына китерә аласызмы? Менә миндә юк. Шуңа ябык төс иркәгә күз салыйк. Паратның тагын бер бәхетле фатир иясе Рената Тей. Ренаталарның гаиләләре ноябрь аенда яңа фатирлы булган. Йортның тәрәзәләре урман ягына чыга, каршыда гына парк бар. Рената бирдә тулайым иҗатка бирелергә, иҗади мөхит булдырырга тели. Тели һәм әкренләп күчергә әзерләнә. Авыл арада яңа фатирында ремонт эшләре гөрли. Дизайнерлар тулайым фатирның стилен булдырган җиһазларын сайлаган, барысын да ябыштырып, урнаштырып, яңа йортның ишекләрен генә ачасы кала. Рената үзе бүген беренче урынны ача. Җырчылар белән бергә музыкаль шопинг уздырдык. Яңалыклар белән таныштык. Сөйли-сөйли абсолют лидерны да ачыкладык. Димәк, бу атнага йомгак ясалган. Сезнең белән мин Назлы Гөлсем Гатова булдым. Бу музыкаль каймак хит парады иде. Исән сау булыгыз. Thank you.